Яшьлек без сарайында милли костюмнардан егетләр, кызлар талгын көй экранда Ринат Фәрдиев белән булган истәлекләр күрсәтелә. Элекеге район башлыгы истәлегенә көрәш турниры шундый мизгелләр белән башланды. Ярышларга мәртәбәле кунаклар, Ринат Фәрдиевның туганнары, дуслары, аның белән эшләгән җитәкчеләр, спорт ветераннары чакырылды. Мин көрәшләргә бу бәйгедә барып көрәш күрсәтү теләп, сау-сәламәт булып, Зәй шәһәр чемпионлар, шәһәре районы мәдәни катнашкан бу ярышларда булган. Разил Бәлешевскә бик рәхмәт. Менә бүген шул мәдрәсәдә бәйрәм ишетәбез. 10 елга якын районны җитәкләгән Ринат Фәрдиевның спорт өлкәсендә дә эшләгән эшләре күп булды. Шуңа күрә олысы да, кечесе дә зур хөрмәт хисләре белән искә ала аны. Мы заслуженно гордимся этим значимым событием, на котором ежегодно и названием мастера спорта Российской Федерации борются сильнейшие спортсмены страны. С каждым годом расширяется география турнира, растет количество и спортивное мастерство участников. Ачылыш чарасында турнирны оештыруда зур тырышлык күрсәтүчеләр бүләкләнде. Зәй спортчыларына, тренерларга район башлыгының рәхмәт хатлары тапшырылды. Милли көрәшне үстерүгә зур өлеш керткән өчен Разиф Кәримовка Россия көрәш федерациясе формасы тапшырылды. Бишенче ел инде ярышлар бөтен Россия статусында уздырыла. Бу ярышларда җиңгән көрәшчеләргә Россиянең спорт остасына кандидатлык бирелү егетләрне тагын да рухландырып җибәрде. Турнирга Россиянең 12 регионы, Татарстанның барлык районнарыннан 260 көрәшче үз көчен сынарга килде. Бу ел беренче тапкыр Төркмәнстан спортчыларының катнашуы ярышларның дәрәҗәсен тагын да күтәрде. Турнир 2 көн дәвамында бер юлы 3 келәмдә барды. Иркен көрәш мәйданы көне буе хөкемдарлар сыбызгысыннан, тамашачы алкышларыннан шаулап торды. Россиянең башка төбәкләреннән спортчылар килү ярышның дәрәҗәсен күтәреп кенә калмады, яшүсмерләргә тырышып көрәшергә стимул истәде. Районыбызның иң оста көрәшчеләренең берсе дөнья чемпионы Радик Саляхов белән Башкортстан егете көрәшкәнне тамашачы зур кызыксыну белән күзәтте. İkinci topkırdan, ikinci попыткадан деп әйтегенде, чиста җиңүгә иреште Салахов Радик Зәй. 130 килограмм авырлыктагы көрәшчеләр арасында чемпион исемен Радик Саляхов яулады. Җәмил Ибрахимов 60 килограмм авырлыктагы чемпион исемен алуга иреште. 65 килограммда 3нче урында Арслан Закиров калды. 80 килограмм авырлыкта бронза призер Булат Гадержин, 130 килограммда бронза призер булып Сергей Павлик калды. Һәр категориядәге бил алышулар тәмамлану белән җиңүчеләр һәм призерлар бүләкләнде. Ибрагимов Җамил. Награждение производит Петр Сергеевич Лозайкин. Айрат Рашидович. Айрат Рашидович, кадр музыка кушавсын чыкканда. Уртагайды. Айрат Рашидович Мингасов, Ибрагимов Җамилнең тренеры. Киеренке көрәш нәтиҗәләре буенча Татарстан районнары арасында команда зачетында 1нче урынны, Зәй районы командасы 2нче урынны Чаллы, 3нче урынны Әлмәт спортчылары алды. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.